Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгүл Бәдрединова бүген программада. Акчаларны ничек яңга калдырырга һәм чыгымнарны ничек киметергә? Электроэнергиясен куллану 60% тимеде. Электр энергиясен файдалы куллану хакында тулырак Нияз Рахман. Президентка студентлардан үй эше. Издеген нас сюда пригласили. Похвалить нас и дать нам домашнее задание. Президенттан студентлар нәрсе сұрады Айзат Шаймарданов. Мінгілеген видеокамера, холығары, хамиштимағы күзет үшілер, электрон тауыш беру жиһазлары. Тінісін иреттік, ұқыттық, керекілі оборудованиялар, технологический бітіне бірлер олынған. Республиканың сойлауға әзірлік дәрежесі хақында Гүлнәс Сайфетдинова. Татарстанда мүсілман каналы шли башлады. Хаталарыбыз болса, сіз бізге болушығыз. Тағын ненде проектлар ел вақығасы есіміне дағы вақыла. Лесан Сапиров репортажында. Шығарылышыны күннің көңілі хабарынан башлық Татарстан қызып Хенчханда ұзушы паралимпи ойынларында күміш медалі олады. 10 километрдағы биатлон ярышында Түбән Камыда яшаушы Марты Зайнулина финишқа екінші болып келе. Біріншілік Олман спортшысында. Яқташыбыз аннан 1 минут 15 секунд қағына қолышы. Марты 4 ел елік Сочида ұзған паралимпи ойынларында бронза яулаған еді. Оның бірінші тренері Ирина Полякова, ол биатлон бойынша дүния чемпионы, Россияның отқазанған спорт ұстасы. Когда выкатываешься на стадион, ветер прям в лицо. Стадион янына келіп жеткенде айрыша да қатлаулы болды. Шынке қаршыға күшлі жел есе. Мен бүгін атуға бек зор ихтибар юнелттім. Барысы да яқшы, бары тек біргіне хата ясадым. Онда да жел құмаш аулады. Электроэнергиясын соқшыл сорып итергә керек айрыша бюджет оқшасында отырушыларға. Бүгін президент Рөстәм Миңнеханов энергияны қолданушыларға шундай бурыш қойды. Тракоммуналь хужалық өлкәсендә энергияны сақлауның яңа ысулларына күшәргә бұйырды һәм бұл өлкәдә иске олымнарның сақлануына сызыклады. Қазанда Россияның 130-дан артык компаниясы һәм чит ел вәкилләре күргәзмәдә шундый технологияларны тәкъдим итте. Киләчәк яктырткычларның иртәгә урамнарга куелу ихтималы, домофонның ачкычсыз ачылуы мөмкинлекләре турында Нияз Рахман. Бара только жилищные услуги. Тат энергосбыт компаниясы торак коммуналь хызмәтләр өлкәсендә чыгымсыз һәм кеше ресурсларын киметергә мөмкинлек бирә торган проектларын ил күләменә чыгармакчы. Система бик гади, ут, су һәм электр энергиясе өчен счетчикларына мәгълүмат турыдан туры бердәм үзәккә килә. Кулланучылар исә барысында электрон формада һәм дәүләт порталы аша күрә алачак. Ничә йортта һәм кайларда эшлик һәм әлмәттә 14 дом, Казанда 3 дом пакада. Без целым республика буенча расчетлар ясадык. Әлеге күргәзмә инде үзе 19-нчы тапкыр тәкъдим ителә. Шунысын әйтергә кирәк, елдан ел аның офыклары киңәя бара. Электр энергиясен экономияле файдалану тармагында быел барлыгы 100-дән артык компания тәкъдим ителә. Бу Россия, Казахстан, Белоруссия һәм хәтта Америка Кушма штаттары вәкилләре дә бар. Күргәзмә белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та танышты. Монда зур компаниялар белән берлектә кеше оешмалар да бар. Төп максат электр энергиясен нәтиҗәле куллану, җылылык белән тәэмин итү, зур предприятиеләрдә чыгымнар Кимету. Светильник предназначен для освещения магистралей. Әлеге Татарстан компаниясы юлларны яктырту өчен багана утлары тәкъдим итә. Мондай формада булуы да юкка түгел. Ике багана арасында караңгы урыннар калмасын өчен максималь рәвештә яктыртырга сәләтле. Моннан тыш, гади багана утларына караганда электр энергиясен файдалануны күпкә кимитә. Морально устаревшие светильники. Иске лампаларны хәзер заманчалар алыштыра, чөнки алар 150 ватт энергия сарыф итсә, менә бу диодлары нибары 40 ватт белән чикләнә. Яктырту мәйданы шул ук. Энергетика университеты студентлары да нәтиҗәле файдалану ягында алар йорт домофоннарына үз җайланмаларын куярга тәкъдим итә. Махсус чип халык тормышын җиңеләйтер иде ди студентлар. Сез подъездга керәсез, сумканы каласыз, чек ачыла. Беренчедә. Ачкычлар кирәк түгел ине. Әйе, ачкыч кирәк түгел. Соқшыл файдалану турында мақсус жиылышта сөйләштеләр урамнарын яқтырту бойынша Зәй районында зур эш башқарғаннар. Хәзер мында үзгәрешләрдән соң электр энергиясын қолдану 65%-ға кимеде ди район башлығы. Үзгәртіп құрылдасын электр энергиясын қолдану 3 мәртебе кимеде. Акчалата исәпләгәндә 8 миллион ярым сум тәшкил итте. Татарстан президенты мондый килешүләр төзүне дәвам итәргә һәм бу тәҗрибәдән файдаланырга чакырды. Моннан тыш, Татарстанда энергияны нәтиҗәле файдалану күрсәткече 14%-ка кимегән. Ханты-Мансий автономия округыннан кала икенче урында барган республика хәзер 4-нче баскычта. Рөстәм Миңнеханов министрларга югалтуның сәбәбен ачыкларга чакыра. У нас не только электр, у нас потери по теплу, потери по воде. Значит, работа всех систем очистных, там огромные потребления газа. Это же ниша огромная.
Оңай мисаллар да юк түгел Алабугада. Инвесторлар электр энергиясын нәтижелі қолдану шараларын ойлап таба. Шолық Майыскі Савхозы өз жылық системасын болдыра. Үйм мүхимі сонларға қан файдалы үшлау яғын көре білерге керек. Нияз Рахман, Андрей Синтальцев, Яңа ғасыр каналы. Тулай тұрақты яшау шартларын яқшырту, студенттлар үшін іш орындары сайтын болдыру, олар ойлап тапқан проекттарға дәулет ярдәмі көрсету. Бүгін республика студенттлары хакимиетке 2 жылға жетерлік үйші берді. Башқалада яшлардың 8-ші құрылтайы ашылды. Яшлардың сәлемлерге президент Рустам Миңнеханов келген еді. Соңғы тапқыр бұл форматта олар 6 жыл ілік ұшырасқан бола. Яңа ұшырасуының жидди һәм бик жидди болмаған мезгілдерін Ойзар Шаймарданов көрді. Татарстан яшьләре хэштегі ғадай сөзәр генә түгел, ул яш буының республика язмышына битараф булмау хакында сөйли торган язу Рустам Миңнехановны бүген шушы проект белән таныштырдылар. Бүген аларның хэштегін интернетта инде 144 мең постта кулланганнар. Мондай проектлар биредә һәр пычмакта Рустам Миңнеханов иң яхшылары белән танышып чыга. Гөлназ Марданова, мәсәлән, инде быел үз проектына грант тоткан. Быелны, Аллага шөкер, грант оттым 300 мең сумга һәм без бу акчага балалар йортларында яшәүче балалар белән төрле-төрле чаралар үткәрәбез. Татарстан студентлары конгрессы 8-ші тапқыр ұзасы, соңғы тапқыр ол 4 жыл ілік ұйыштырылған бола. Шул уақыт ішінде жиди мәселелер хәл ителген иң актив студентларға социаль ташламалар бар. Социаль ипотекада қатнаша алалар, һәм дә транспортный грант ота алалар. Ул йылға 2 тапқыр бирелә. Студентларына хәзер нәрсә борчый, бу хакта залда сөйләштеләр. Ел студенты премиясына лаек булучылар сүз алды. Әлеге студентларның мөмкинлекләрен ашучы һәм үстерүче премия Татарстанда гына бар. Бу премияның төп призы ул дөньяның теләсә кайсы уку йортында бушлай белем алу мөмкинлеге. Бу һәрбер студентның хыялы. Студентлар президент алдында мөһим мәсьәләләрне күтәрде. Тулай тұрақты яхшырту, студентлар өчен эшкә урнашу сайтын ясау, спорт объектларында ташламалар булдыру. Рустам Миңнеханов әлеге мәсьәләләрне игътибар белән тыңлый, һәммәсенә ихлас җавап биреп, хәтта каршындагы суны да ялгыш түге. Әмма хәлдән яшьләр чашыга. Мәйем, әлегем. Опа. Уже все. Проблем никаких нет, все в порядке. Текст, который мне приготовили, я специально оставил, как будто знал, что будет диверсия. А я думаю, что... Понимаем, что вы не зря нас сюда пригласили, похвалить нас и дать нам домашнее задание на ближайшие 2 года. Мы все это очень внимательно рассмотрим. На самом деле, может быть, это шутка, но не шутка. Мы... Яшлар тәкъдим иткән күп төрле идеялар һәм проектлар берсендә сез калмаячак. Хәзер аларны президентка, хөкүмәт адресына һәм шулай ук яшьләр белән ректорлар советы оешмаларына да юллаячаклар. Айза Шаймарданов, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Түбән Камы яшьләре ничек итеп шәһәрдә қалдырға мәктәп бетергән оқушыларның 80% читкә китә. Моны шәһәрләр фонды җитәкчесе Илья Кривогов җитәкчелегендә бүген шушы проблеманы хәл итү юлларын эзләделәр. Түбән Камыга визиты барышында ул шәһәр үсеше белән танышты, депутатлар һәм җитәкчеләрне җыеп утырыш үткәрде. Эш көнен исә инновацион үзәктә сәләтле балалар белән аралашудан башлый. Түбән Камы балалары Кытай телен өйрәнә инде берничә тел белүчеләргә аны үзләштерү авыр түгел. Татарча, инде инглизчә, төркчә, русча. Үзәк 8 юнәлеш буенча эшле роботлар ясау бүгенге яш үсмерләр өйрәнүче нык җәлеп иткәне иң заманча техникада ясалган эшләрен инновацион үзәккә йөрүчеләр моны шәһәрләр фонды җитәкчесе Риваговка да күрсәтте. Спрограммировал в 3D блендере. Этим детям здесь. Бу балаларга бирде шөгыльләнү кызык. Алар инде үз эшләре белән киләчәк технологияларын күрсәтәләр. Инновацион үзәк киләчәкнең иң кирәкле һөнәрләренә өйрәнү мөмкинлеге бирә ул Түбән Кама яшьләрен үз шәһәрләрендә калдыруда ярдәм итәр дип өметләнәләр. Әлегә исә шыгарлы сыйныф укучыларының ибары 20% гына үзләрендә кала. Яшьләрне кызыксындыручы үзәкләр төзергә кирәк. Аларның сәләтен ачучы шартлар булдыру мөһим. Мондай проблема Түбән Каманы гына түгел, күпчелек моны шәһәрләрне борчый локомотивлар үсеше проектларын тормышка ашыруга багышланган утырышта да шул хакта сүз булды. Әлеге мәсьәләне бергәләшеп хәл итәргә кирәк җаваплылык икътисад, мәгариф, мәдәният министрлыкларында һәм муниципаль хакимияттә. Профильле фонд җитәкчесе белдергәнчә, моны шәһәрләргә җитди һәм комплекслы ярдәм кирәк. Бүген Түбән Каманың киләсе 5 ел үсеш планы билгеләнде. Төп максат кеше һәм урта эшмәкәрлекне үстерүдә ярдәм итү, инфраструктура мәйданчыкларын төзү һәм яңа технологияләр булдыру. Түбән Камадан Нияз Рахман, Руслан Хөснетдинов, Эльвира Сафиуллина, Рафаэль Рахипов, Яңа ғасыр каналы.
Қазан арена Россиядегі бірінші яшыл стадион. Бүгін спорт құрылмасы Руссо футбол стадионлары ұйышмасы тәләпләрінің барысына да туры келген деп табылды. Хәм стадион жетекшілігіне яшыл сертификат тапшырылды. Ол ил көлемінде мұндай дәрежеге ие болған бірінші шундай стадион. Бұл көрсеткіш құрылмада энергияны сақшыл қолдану, күн көріш қалдықларын мақсатшан пайдалануны исбатлай. Жеңушіні ашықлағанша комиссия вәкілдері жинтікле тексеру оздырған. Дөньяның төп туристлык маршрутларын бүгін Мәскәүдә ачылган күргәзмәдә тәкъдим иттеләр, кунакларга үз кызыклы маршрутларын Татарстанда күзәтте. Музейлар ял итү урыннары күңел ачу өчен яңа көтелмәгән карарлар Татарстан стенды ачык һәм милли төсмердә булуы белән аерылып тора. Россия һәм чит ил туристлык компания вәкилләрендә дә кызык сыну уята. Юбилей күргәзмәдә Россиянең барлык төбәкләре дә тәкъдим ителгән. Татарстанлылар виртуаль чынбарлыкка да сәяхәткә чакыра. Виртуаль сәяхәткә Татарстанга җибәрәбез. Бу виртуаль сәяхәттә ЮНЕСКО мирасына кирүче бөтен объектларны күрергә була. Бу Казан Кремле, Казан Зүя утравы һәм Бөек Болгар. Казанда исә туристларга яңа ял урыннары әзерлиләр. Бу минутларда архитекторлар башкала гражданнар белән берлектә Комаров урамындагы паркны төзекләндерү турында сөйләшә. Җәмәгать тыңлауларын хәбәрчебез Нияз Рахман күзәтә. Нияз, нинди тәкъдимнәр яңгырады? Халык фикерен ничек исәпкә алалар? Хәерле кеш ойгыла бу минутларда башкалган 8-нче гимназиясында шунда җәмәгать тыңлаулары дәвам итә. Әлеге очрашуга инде битараф булмаган барлыгы 100-дән артык кеше җыелган. Шунысын әйтергә кирәк, әлеге Комаров урамындагы парк халык телендә Комсомолец исемен йөртә һәм узак еллар дәвамында ул шактый ташландык хәлдә була. Һәм ниһаят менә Татарстанның парклар һәм скверлар оешмасы тырышлыгы белән инде әлеге паркны да менә рәткә кертергә булганнар. Шунысын әйтергә кирәк, халык фикеренә караган мында төзекләндерү эшләре һәм инде рәткә кертү күптән кирәк булган. Әйдәгез әле монда килгән битараф булмаган халык фикерен дә тыңлап узыйк. Һәм минем яшәмдә Азат Гатин. Бу паркларда үзгәрешләр кирәк, чөнки анда шакшы, караңгы һәм куркыныч җиргә тинә белән. Дөрестән дә. Мондый үзгәрешләр булса бик яхшы булыр. Әлеге Комсомолец исемен йөртүче паркта ниндирәк үзгәрешләр булачак соң инде шунысы мәгълүм, монда булган чаңгы базасы сакланып калачак. Моннан тыш, монда яңадан булачак җәяүләр өчен махсус йөрү зоналары һәм инде балалар өчен шулай ук ял итү зоналары да каралган. Бер сүздән әйткәндә, инде киләсе җәйдә әлеге парк яңа тормыш белән башланырга, яши башларга тиеш һәм минем яшәмдә хәзерге вакытта Татарстан президенты ярдәмчесе Наталья Фишман хаминда ул әлеге паркның киләчәге хакында нинди фикерләр җиткерде. Самый главный плюс состоит в том, что мы на самом деле ведь делаем парки для людей, и мы обязательно должны с ними советоваться. Потому что, во-первых, как бы мы ни хотели, мы никогда за них все знать про их территорию родную, близкую, важную не можем лучше, чем они. Во-вторых, есть огромное количество различных интересов, которые нужно согласовать. Очень часто кто-то хочет парковку, а кто-то хочет детскую площадку, а кто-то не хочет ни первого, ни второго. Люди должны между собой тоже договариваться. Бу минутларда җәмәгать тыңлаулары дәвам итә. Шунысын әйтергә кирәк, монда җыелган халык үзләренең фикерләрен җиткерә һәм гомумән алганда нәрсә күрергә теләр һәм нинди үзгәрешләр хакында алар әлеге дирекциягә җиткерәләр. Җәмәгать тыңлаулары әле кичке сәгать 9-га кадәр дәвам итәчәк һәм инде мондый очрашулар Казанның башка районнарында булачак, парк һәм ял итү зоналары булачак урыннарда да дәвам итәчәк. Бүгенгә очрашу менә шундый яңалыклар алып килде. Игел. Рәхмәт, Нияз. Җәмәгать тыңлауларында безнең белән турыдан-туры элемтәдә хәбәрчебез Нияз Рахман эшләде. Қойда болсаң да сайлы ел ашақсың. Тағын 5 күннен республиканың 2882 сайлау участогы, шыл есептен хастахана, аэропорт, вокзал, түзәту колонияләріндегі 49 участокта тауыш берушілеріні қабыл итешекләр. Йортысында диярлік камералар қойылған, холғара хәм іштимағы күзәтушілер де болашақ. Тағын 8000 кіші тәртіп сағында. Сайлауға әзірлік ни дәрежеде? Бүгін хүкумет йортында хабар еттілер. Листовки, стикеры, все возможные, значит, ну, в основном, содержание их так, они призывают не ходить на выборы. Бірнеше күнелік полиция тоқтатқан машинада шунды іштәліктегі листовкаларға юлығалар. Бір кітмет зілі материаллар прокуратураға ұзатыла. Бәйіршинов Андрей Владимирович, значит, распространял эти листовки. Баяршинов Андрей Владимирович тараткан бу листовкаларны үзүк участок сайлау комиссиясында КПРФтан хәлеткеч тавыш бирү хукукы булган әгъза. Анекдот бит бу. Ничегендә сайлауда эшләячәк кеше сайлауга бармаска өндей ала. Сойлау күне якынлашкан сайын провокацияләр булу ихтималы арта, демәк, ихтибарны көчәйтер вакыт.
На каждом избирательном участке будут нести... 18 күнні хар сойлау участкында тәртіп соғында полиция қызметкәрі тұрашақ. Бұл 8 мін қызметкәр, шыл сәттен 150-сі өзек аппараттан. Олар полиция қызметкәрләрі жетмеген районларға жіберілешек. Тәртіпні видеокамераларда көзетешек, оларыны сойлаушылар соны ойруша көп болған 1005 участыққа қойғаннар. Это система, которая представляет из себя две... Камераның бірсі сөйлеу комиссисына, екіншісі урнаға қорап тұра бюллетеннарын сонағаннары да камераға жазылашақ. Бұл мәлімет үш ай сақтануға тиіш бола. 149 участокқа электрон тауыш беру комплекслары КЭК-лар орнаштырылған. Оның аша сайлау үшін участокта махсус коды болған. Штрихлы карта оларға керек, һәм электрон бюллетеннен тауыш беруге. Тағын 42 участокта биыл бірінші тапқыр бюллетеннеріне автомат ішкерту комплекслары қойылған. Кайып деген әйбір ол болашақ шәһәрлерде, аның тігі ойырмасы жоқ. Шундық бюллетеннер бола енді, қағаз бюллетен, кіші ола да тауышын бере да енді, шунда кіртіп жібере. Мүмкінлігі шекілі 13 мін кіші үйде сайларға тілек білдірген. Яқшы көрмей тұрған кішілер үшін түрлі трафаретлар бар, олар өз выборларын шунда ясы ала. Республикада 2,933,800 кіші президентіні сайлау құқығына ие, 86 мыңнан артығы өз сайлау участығын алыштыру турындағы ариза берген, әлі үлгірмегендерінің 17 мартқа қадар уақыты бар. Әмі бүгіннен электрон хәм көп функциялы өзәклерді язылған аризалар қабыл етілмей, сайлау участығына барыға керек. Гүлнәс Сайфетдинова, Ильшат Мұхаммәді, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Қазанға президентліқа кандидатларының бірсі Павел Грудинин келді. Мұны саяси қырдағы күндәш партия вәкілдерін іші қабыл етті. Хәм башқа кандидатларының түбектегі сайлау алды штабларында бүгін нелер білен шұғылленулерін хабаршебез Гүзәл Әлімова білішті. Русский медведь, он миру улыбается. Бүгін Владимир Путин Қазандағы сайлау алды штабында саясат һәм халықара мөнәсәбәтләр хақында сөйләштеләр. Илдәге һәм дөньядағы вәзгият турында волонтерлар белән кандидатның ышанычлы заты Евгений Примаков әңгәмә кыра. Танылган тележурналист Владимир Путин ил мәнфәгатен яклау дәрәҗәсен саклау максатыннан нинди бурычлар кую хақында сөйли. Послание Владимира Путина федеральному собранию. Владимир Путинның федераль жиынға юлламасында 3-тен 2 үліші, иң әхәмиетлісі ішкі өсішке бағышланған еді, қолғаны яңа түр құралға. Бізге мұны құрал білен қорқытырға тұрышу дейлер. Бұл алай түгіл түп фикір, сіз бізіні ілік ішітмедігіз, қазір тыңлағыз деген оңлата. Барлығы шырашулар да волонтерлар үшін бек әхәмиетлі. Біз сұраулар бері алабыз, зор тұрмыш тәжірибесі туплаған шәхісләр білен қора-қоршы отырып сөйлешебіз. Прекрасный волонтеры. Ескеткіш волонтерлар, ескеткіш шәһәр. Мұнда үш білен ғана түгіл ел итергә дә килергә телим. Спасибо, всего доброго, до свидания. Үзенең сайлаучылары белән очрашу өчен Казанга президентлыкка кандидат Павел Грудинин килде. Ленин исемендәге мәдәният сарае каршында аны Россия коммунистлары пикеты, президентлыкка кандидат Максим Сурайкинның тарафдарлары каршылый. Алар плакатларда хакимиятне халыкка бирүне сорый, ә буржуйларга түгел. Официально, Артем Николаевич, вот здесь сюда выведены пикет. У нас пикет против Грудинина, против приезда Грудинина, буржуазного олигарха, который пытается, ну, перед всей властью сказать, что он там коммунист. Никакой он не коммунист, он даже не член партии. Во-первых, мы требуем от Центральной избирательной комиссии России снять его с выборов господина Грудинина. Также мы требуем и от КПРФ, и от господина Грудинина прекратить оболванивать народ, поскольку они заявляют о том, что, значит, он совершит поворот к социализму. Ну, мы в истории такого еще не видели, чтобы капиталист строил социализм. Оларның капиталист турындағы сөздерін дәлелдегендей, Павел Грудинин шырашуға биктіке шетел машинасында келді. Залда тарафдарлары белән шырашуда кандидат үзенең сайлау алды программасы хакында сөйләде. Сорауларга җавап бирде. Тик сорауларына язма шагына кабул иттеләр. Шуңа кайберләренә генә җавап табылды. Кандидат Борис Титовның төбәктәге штабы вәкилләре агитация материалларын таратуны дәвам итә. Ксения Собчакның Казандагы тарафдарлары бу эшне тегәлләгән, хәзер аларның дебатларына калган. Григорий Явлинский, Сергей Бабурин, Владимир Жирновскийның төбәктәге штабларында көндәлек эш бара. Гүзәл Әлимова, Марат Сәйдгараев, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Республикада тауыш берушілерінің 49 мың үшін бұл сайлау біріншісі болашағылар үшін мақсус шақыру қағаздары да әзірленген. Қазанылар президентінің сайларға барашақ мәуізлерінен сұраштық.
президент на сайларга барамалла бирса обязательно гайлебиз билан барабыз. Бизнинг язмышыбыз халителебит. Я пойду выбирать президента. Мин президентны сайларга барам, илнин келешегин сайлыбыз бит. Хер ким сайлау участогына дурус карар кабул итеп барырга тиеш. Вахтымда жок, барасым да килмей. Бизнин келечек, бизнин балалардын келечеги, ныклардын келечеги, поэтому барырга керек. Это наш выбор. Биз сайларга тиеш, биз бармаса ким барсын сен? Барам. Мне кажется, каждый человек должен. Мина қалса, хер кім шундай жидди адамя саргат еш келешек ішін тауш беріге керек. Мен президентны сайларға барам. Президентны сайларға обязательно барам. Барабыз, барлап барабыз. Узым тілайын кішіні сайларға. Қызур ТВ қорап қызурланырға бұла Татарстанда яңа мүсілман телеканалы шли башлады. Ол диния нәзіреті білен республикадағы әлімті шілтерінің ұртақ проекті. Көптен кітілген канал 1 марттан шли, онда мүсілманлар тұрмышына қоғылышы топшырулар шыға. Татарстан мүсілманлары тағы нинди проектлар білен еші. Бүгін мүфти Камил Хазрет Самигулин бәян етті. Олар турында Лесен Сабирова. 1 марттан 44-ші теме оларныкы. Канал тапшырулары хызырлану үшін әтуіл, береді рухи азық олып бұла. Тәулік әлінәсі татар хам рус тілләрində мүсілманнар тұрында хам мүсілманнар үшін көрсәте. Өзіміз жерген тапшыруларымыз бар. Байтықына біздің коллегаларымызға да рахмет етесі келі. ТНВ каналындан, Дағыстаннан, Чечнядан, Түркиядан, Ирандан бізге тапшырулар берділер. Біз аларыны қайбырларын тәрежеме етіп, біз қайбырларынды қолана башладық. Каналыны Тателеком абонентлары ола. Әлігі IP, бір айдан кабелді. Хазір коллективны туплайлар. Вағазлар білән шекленмеше, күнделік сұрауларға жауап берді топшырулар әзірлерге жиналар. Диния нәзіреті бұйыл бұ проект біләңіне шекленірге ойламай. Қазан басмабызның үшінші тапқыр басмаға береміз. Ондан соң бұйыл иншалла татарша яңа тәфсир әзір болашақ. Шулай орыс тіліне да көшіреміз. Инде ин мөһим эшләр шулар. Аннан соң, әлбәттә, безнең академиябездә эш бара. Мәдрәсә системасы буенча безнең башка фикерләребез бар. Планда елның төп сәяси вакыйгасы президент сайлауы. Гадәттә мөселманнар тауыш бирүдә актив катнаша, чөнки дин рөхсәт итә. Пәйгамбәр Йосыф галәйһиссәләм дәүләт эшендә катнашкан ди мөфти. Ул Мисырдә хөкүмәт рәисе була. 1906 елга кадәр безнең хакыбыз юк иде. Безнең бабаларыбыз бу хаклар булсын өчен керештеләр. 6-нчы елдан соң безгә бу хак бирелде. Юсуф алейхиссәләмгә яры икән теге дәүләт системасында эшләргә безгә ничек ярамасын теге мусульманнарга. Аннан соң безнең хакыбыз бар икән, ничек без аны кулланмаска тиеш. Ә сез үзегез сайлауда катнашасыз? Алла бирсә, исән-сау булсак, барабыз. Ә аннан соң мусульманнар өчен тагын бер җитди вакыйга җитә. Май ортасында Рамазан ае башлана. Лесан Сабирова, Евгений Максимов, Яңа Гасыр каналы. Мылтықтан атты гір көтерушілерге күш беріп тұрды, хәм әлбәтті шырашының ең көңілі мезгілерін инстаграмына қойды. Президент Рәсәм Миңнеханов Қозаның 181-ші мәктәбі шәнлігі білен тонышты. Әлігі оқу йыртында бүгін бір юлы бірнеше фестиваль өзді. Балалары білен бірге әтенелерді, ГТО нормативларын өтеді, концерт қойды, хәм қолышылары білен шоқ қаттырды. Ең заманша шартларда білім беруші мәктәптен біздің репортаж. Внимание, начали! Сикрелер, йүгерәләр, гыр күтәрәләр, балалар ата-аналары белән бергә алты төрдә көч сынаша. Гаилә белән бергә ГТО республика проектының мәктәп этаплары бу. Казанның Совет районыннан барлыгы 36 гаилә. Аларның максатлары җиңү генә түгел, ә бердән булуларын күрсәтү. Ничек булама? Кызым әйдә иде. Тагын ике тапкыр калды. Кәримовлар ғойләсі де артта қолмай спорт аларының яшау рәуші. Шаңғыда біз бітіні бізді ерейбіз, велосипеттай, жәйкіні, егіре біз бітіні біз бірге. Актив ғойләлерге Татарстан президенті да қошылды. Гір көтерушіге ярдәм ете. Раз. Два. Өзі де мишені ғатып қорады. Спорт қазанышлары президентнің инстаграмында да орын ала. А, хорошо, плывет. Бассейн, ике спорт залы, хореография һәм актлар залы. 843 бала белем алучы өр яңа мәктәптә киң кырлы үсеш өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Добрый день, уважаемые гости! Хуш килдегез, мәхтәрәм кунаклар! Телләрне дә беләләр, кул эшләренә дә вакыт кала. Хушак һәм бикебез Сөмбикә. Без бәхетле, чөнки без шул исемдәге республика фестиваленең төбәк этабы да үтә мәктәптә. Мы можем оставить по наследству здание, дом, деньги, но самое ценное – это знание. Вот если мы сумеем дать качественное образование нашим детям, это самое-самое главное. Прекрасные просто помещения, очень уютные классы. Школы очень много делается, у нас много праздников. Мондай
Мұндай шартларда оқырға тілеушілер көп. Бұл мектепте үстеме 6 сыныф болдырып тағын 180-ләп оқушыны қабыл етерге жиналар. Айгүл Бәдірдинова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағатқа шындай мәлімет спорт жаңалықтарын менің коллегам Илдар Сафиуллин жеткірер. Илдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгүл. Бүгін біздің паралимпия ойыншылары сүйіндірді. Спорттың басқа түрлерінде нендей жаңалықтар бар? Әйе, паралимпия ойындарында спортшыларымыз қалды күндерде оңшылар тілейбіз. Енді басқа түрлерге келгенде біздің Татарстан егіт-қыздары дзюдо һәм тэквондо бойынша призер орындарға лайық болды. Алдағы күндерде олар Европа көлеміндегі жарыстарға әзірленеді. Оңшылар тілейбіз оларға. Әйе, спортта бұл һәм басқа жаңалықтар турында қысқа рекламадан соң дәвам етеріміз. Яңа ғасыр каналында ғана қаламыз. Тэквондо ярышы татарстанлар үшін уңышлы түгелленді. Сочида узған ил көлеміндегі ярышта Рахим Хасниддинов пілен Адам Хабилаев алтын медальге ие. Онда ұсталықларын көрсетірге Россияның иллігі яқын төбегеннен ең күшті спортшылар жиылған еді. Чемпионлыққа ерішкен Татарстан егітлері Россия жиылмас составында Таллинда ұзашақ Еврош чемпионатында ил данын яқлап шығыш асырға әзірлене. Дзюдо ярышында да уңышларымыз бар. Дзюдо белән шөгыльләнүче Татарстан кызлары Идел буе төбәкләре арасында узган беренчелектә төп җиңүче булып танылды. Турнирда 13 яшькә кадәр булган спортчылар усталыкларын күрсәтә. Дистәдән артык төбәктән катнашучылар җыелган. Сайлап алу этабында Татарстан вәкилләре Башкортстан, Удмуртия һәм Самар өлкәсе спортчыларын тармар итте. Ә алтын медальләр өчен барган кискен бәйгедә Оренбург кызлары да җиңелергә мәҗбүр була. Исәп татарстанлылар файдасына 7-1. Чемпионнарыбызны тәбрик итәбез. Оқбар сәкей командасының баш тренері Зинатулла Билялтиновның бүгін туған күні. Тәбриклеулерге біз де қосылабыз. Оқбарсылар плей-офф сериясында шираттағы күндәшлерін күте, ә баскетболшылар алдағы жауаплы ойынға әзірлене. Баскетбол бойынша да кискен ярыш бара. Уникс иртәгә Европа кубогы кысаларында шираттағы очрашуны Мюнхендә үткәрәчәк. Бавария командасына каршы узарга тиешле уен хәл иткеч була. Әлеге көндәшләр ике уенда үз паркетларында җиңүләрен бәйрәм иткән иде. Бавария белән Уникс командалар арасындагы уен иртәгә кичке 11 яртыда башлана. Әлеге менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары нинди булу турында кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең мәсьәләләр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне шуңа ашырыр. Бары тик март аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер, Казан шәһәре, Востани урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көн шавышта ояз һава, яум төшүмнәр көтелми. Көттереп көне булса да көннәр жылытуга таба бара. Ниһаять, төнге сәгатьләрдә температура -14 градустан да түбәнәйми. Ә төньяк-көн шавышта көндез -5 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе Минзеле Менделеевскийда аз болытлы. Температура нибары -4 градус. Чәршәмбе көнне кайбер районнарда көн болытлы булачак, ә менә яум төшүм ихтималы аз. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, 5 градуска кадәр салкын. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буаш, Апрельдә көн аяз һәм кояшлы булачак, температура шактый күтәрелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нұрлат, Аксубайда 5 градуска кадәр салкын, җил көньяктан уртача тизлектә исә. Әле карлар эремәгән булса да, хәзер инде кояш та җылырак карый, кешеләр дә яшырак елмая кебек, яхшы һава торышы һәрчак яхшы кәефкә сәбәп булсын. Баш калабыз Казанда аз болытлы һава көтелә. 6 градуска кадәр салкын. Көньяк-көн шавыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төрекмеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның шавыштырмач адымлылыгы 79%. Җирнең магнит каратыныш. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Сау булыгыз.